Карале син аңа эндәшмәгән саен опять ике алган. Ну что за тупой бала ул син, ә? Что за тупой бала? Мин бит, менә мин умный кеше. Нишләп син тупой булып чыккансың ул, а? Нерлеме инде. Сәлам, гаилә! Мин груша алдым. Вот карале син, а? Вот инәң, вот ничә тапкыр уже теләсә нәрсә алып киләсең дә алып киләсең, ә? Ничә тапкыр мин сиңа әйттем, бәрәңге алып килергә. Авызыңны чак кына ябып тор инде, а? Ничек мозгаңны сигеп беттең инде син бәрәңгең белән. Яратмыйм мин ул бәрәңгене, мәңге яратмадым. Бүгеннән башлап без Бәрәңге урынына салабыз груша. Аш булса да, жареный груша булса да, бөтә йирдә груша безнең була. Улым, син ничек уйлыйсың? Груша белән ашыйбызмы хәзердән башлап? Әйе, мин тоже за грушу. Ну что за долбоеб гаилә ул, а? Ай, блядь.